Qarali, нәрсә бу? Бу түгәрәк. Нәрсәләр түгәрәк формасында була? Туп, афлисун, төймә, кояш, карбыз, сәгать. Дөрес, алар түгәрәк формасында. Ә монысы ничек атала? Бу квадрат. Нәрсәләр квадрат формасында? Тәрәзә, мендәр, шакмак, өстәл, бүләк, картина. Дөрес әйттең. Афәрин. Бөтенесе дә квадрат формасында. Ә бу нәрсә? Бу турып-шумаклык. Нәрсәләр турып-шумаклык формасында була? Конверт, шкаф, китап, шоколад, суыткыч, аквариум. Дөрес, алар барысы да турып-шумаклык формасында. Ә монысы ничек атала? Бу өчпочмак. Искә төшерик әле, нәрсәләр өчпочмак формасында? Туңдырма, пирамида, чыршы, ракета, җилкән, чатыр. Афәрин. Дөрес, алар өчпочмак формасында. Ә бу нәрсә? Бу овал. Нәрсәләр овал формасында? Конфет, йомырка, лимон, шар, ташбака, күркә. Дөрес әйттең. Бөтенесе дә овал формасында. Ә монысы ничек атала? Бу йолдыз. Нәрсәләр йолдыз формасында? Диңгез йолдызы, чыршы очындагы йолдыз, медаль, печенье. Нәкъ шулай. Алар йолдыз формасында. Афәрин, син булдырасың.